إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыклары белән, нигъмәтләре белән ризыкландырып, тәрбия кылып торучы шушы нигъмәтләргә шөкерләр кылып яшәгез дип әмер итүче, шөкер итсәгез арттырып бирермен дип вәгъдә кылучы, көферлек кылсагыз, зарлансагыз, минем газабым каты дип кисәтүче Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә хәмд сәнәләребез һәрвакытта әйтелә торган мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әлхәмдүлилләһ. Рамазан аеның икенче көне һәм беренче җомгасы. Әлхәмдүлилләһ, шушы нигъмәтләр өчен Аллаһ Тәгаләгә тиңсез, иге-чиге булмаган мактауларыбыз булса иде. Шушы нигъмәтләренә, нигъмәтләр белән, бәрәкәт белән тулы булган шушы айга безне ирештерде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең рәхмәтләренә ирешеп, ризалыкларын алырга, кыямәт көннәрендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм белән бергә, аның белән бергә булып, аның сәхабәләре белән бергә булып, ураза тотучылар өчен керү өчен вәгъдә ителгән Әр-Райян дигән капкалардан кереп, Фирдәүс җәннәтләренә ирешергә Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп итсә иде. Ләкин җәмәгать җәннәт бушлай түгел. Җәннәт өчен Аллаһ Тәгалә тырышырга куша. Бу безнең гаятебез, бу безнең максатыбыз. Җәннәт. Аллаһның ризалыгына ирешеп җәннәтле булу. Җәннәт безнең тырышлыкларыбызның, ихласлы булып гамәл гыйбадәттә булуларыбызның нәтиҗәсе булып тора. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әм хасибтум ән тәдхулул җәннә. Җиңел генә җәннәткә керергә исәпләдегезме ди. Җәннәтнең хакы, җәмәгать, ул олы. Җәннәтле булса иде, урыны җәннәттә булсын иде дип дога кылабыз, әлбәттә, ләкин җәннәт өчен Аллаһ Тәгалә күп зур тырышлыклар куярга куша. Вәләммә я'ләмиллаһу аллазина җаһаду минкум ва я'ләму ас-сабирин. Аллаһ Тәгалә әйтә, сезгә хәтле яшәгән кешеләрне мин беләм бит, ди. Алар ди җиһад кылдылар ди Аллаһ юлында ди. Тырыштылар, нәфесләрен корбан иттеләр. Җиһад ул нәфесне корбан итү. Син нәфесеңнең колымы, әллә нәфесне син кол итәсеңме? Нәфесеңне корбан итү җиһад. Аллаһ өчен сату. Бөтен әйбереңне сату Аллаһ өчен, малыңны, балаларыңны, машинаңны, бөтен терлек туарыңны, бөтенесен Аллаһ ризалыгы өчен сату. Менә җиһад. Аллаһ Тәгалә әйтә, сабыр итүчеләрне, шушы юлда сабыр итүчеләрне мин белдем, ди. Ә сез җиңел генә җәннәткә керергә телисезме, ди. Һәм әйтә Аллаһ Тәгалә, Инна Аллаһ иштара минәл муъминина әмваләһум ва әнфусәһум би әннә ләһумул җәннә. Аллаһ Тәгалә сатып алды, ди, сезнең, ди, малларыгызны, ди, мал. Мин сезгә биргән малны мин сатып алдым, ди. Һәм сезнең җаннарыгызны да мин сатып алдым, ди. Муъмин мөселманнардан мин сатып алдым, ди. Ни өчен? Нәрсә сәбәпле? Би әннә ләһумул җәннә. Җәннәтле булыр өчен мин сезгә җәннәтне бирәм, сез миңа малыгызны бирәсез һәм җаныгызны бирәсез, ди. Нәфесегезне бирегез миңа, ди. Минем ризалыгым өчен. Һәм малыгызны миңа бирегез. Һәм менә шушыны җәмәгать сәхабәләр яхшы аңлап, бөтен көчләрен куйганнар. Безнең шикелле ураза тоту, ашамыйча, эчмичә тору гына булса, алар бик шатланган булырлар иде. Ул алар өчен бик җиңел булган. Аллаһ Тәгалә әйтә, җәмәгать, менә Коръәндә Зәрият дигән сүрә бар. Шушы сүрәнең башында Аллаһ Тәгалә тәкъваларны сөйли. Тәкъваларны мисал итеп китерә. Иннәл муттакина фи җәннәти ва уюн. Тәкъвалар, ди. Тәкъва булган мөэмин мөселманнар, алар җәннәтләрдә һәм елгалар янында булырлар, ди. Җәннәт елгалары. Җәннәт елгалары, ул берсе сөт елгасы, берсе бал елгасы, бал. Өченчесе хәмер, сыра, шәраб, исерткеч дип әйтеп булмый, хәмер елгасы. Дүртенчесе гади су, ләкин дөньядагы су түгел. Шушы елгалар янында булырлар ди. Хасан әл-Басри әйтә, җәмәгать, бер кеше елга буенда утырган вакытында бер хур кызын күрер. Ул хур кызы әйтә, сине Аллаһ Тәгалә миңа хатынлыкка бирде, ди. Ул анардан бал чишмәсеннән, бал елгасыннан суны алып бирә дә, анарга әйтә, мин синең хатының, ди. Аллаһ Тәгалә, ди, мин сине, сиңа, ди, мине бирде, ди. Кайчан, ди? Озын, ди, эссе көннәрдә ураза тотуың бәрабәренә, ди. Озын эссе көннәрдә Аллаһ ризалыгын өмет итеп, нәфес бит ул, җәмәгать, нәфес ашауны да тели, эчүне дә тели һәм башка шәһвәтләре дә бар хатын-кызга карата. Нәфесен тыйды, Аллаһ ризалыгы өчен. Нәфесен кол итте. Менә шушы вакытта, ди, Аллаһ Тәгалә, ди, мине, ди, сиңа никахландырды, ди. Менә җәмәгать. Җәннәтле булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Җиһад тырышырга кирәк. Менә бу ураза ул җәмәгать. Җиһад. Бер сәхабә сорагач, Җәннәткә кертә торган, җәннәтле итә торган, җәннәткә лаеклы итә торган гамәлне сораган пәйгамбәребездән саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәм җәһәннәмнән ерагайта торган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә нәрсә ди? Галәйкә биссаум. Саум, ягъни ураза. Сиңа ураза тоту тиешле булсын. Ураза тот. Фә иннә лә мислә ләһу. Аның шикелле ди бер гамәл дә юк ди. Ягъни нәфесеңне тыеп, үзеңнең нәфесеңне кол итү. Менә без җәмәгать шуның өчен Рамазан аенда җәннәтле булыр өчен Әр-Райян дигән нәрсә дигән сүз Әр-Райян? Ураза тотучыларны сугаручы капка. Җәннәт ризыклары белән, җәннәт эчемлекләре белән сугаручы. Шушы капкадан кергән кешеләр бер вакытта да сусамыйлар. Ураза тотучылар, кайда ураза тотучылар? Минем ризалыгым өчен. Керегез, ди Аллаһ Тәгалә. Патша илчеләрен каршы алган шикелле, күреп торабыз, патша, патша илчеләрен ничек каршы алалар. Каравыллар бастырып. Коверлар җәеп. Самолетка трап китереп. Каршы алалар. Бу җәмәгать адәм баласы Аллаһ Тәгалә каршы ала фәрештәләр белән шушы кешеләрне. Ураза тотучыларны. Бу нинди зур җәмәгать, Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән дәрәҗә. Шуңа күрә җәннәт, җәннәт өчен тырышу тиешле. Иннәл муттакина фи җәннәти ва уюн. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Шушы җәннәткә керделәр, шушы кешеләр, хөрмәтле кешеләр. Бу бик зур бәхет хәзер. Җәһәннәмнән котылдылар алар. Алар нәрсә ди әйтә, дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Ахизина ма атахум раббухум. Алар Аллаһ Тәгалә аларга биргән ризыкларны алырлар, ди. Мәсәлән, кош килә, кош ите. Аның бер ягы кыздырылган, бер ягы пешкән. Без алай эшли алмыйбыз, бер ягын кыздырып, бер ягын яки ул кызган була, яки пешкән була. Бер ягы кыздырылган, бер ягы пешкән килер, кош ите килер. Аллаһ Тәгалә аларга күз күрмәгән, колак ишетмәгән ризыкларны китерә. Алар барып, азапланып, кәсеп итеп, нәрсәдер, хәтта җәмәгать агачларның да җимешләре аларга иелгән булыр. Вә дәниятән алейһим. Аларга ди иелгән булыр. Ягъни алар инде баскычлар куеп, урындыклар куеп өскә менеп алмаслар. Алар аны үрелеп кенә алырлар. Яки үзләре төшәрләр. Күз күрмәгән, колак ишетмәгән җәннәт нигъмәтләре. Бу дөнья җәмәгать бөтенесе юк, хет әллә нинди бал белән май эчендә, алтын, көмеш эчендә чумып яшәсәң дә, бу дөнья юк ул, җәмәгать. Бу дөнья юк санала. Ахирәт ул ахирәт. Менә чын яшәү, чын яшәү ул ахирәт. Иннәһум Аллаһ Тәгалә сыйфатлый. Иннәһум кану кабла залика мухсинин. Алар ди моңарчы мухсининнәр иде ди алар ди. Мухсинин. Ихсан белән гамәл кылучылар иде ди. Ихсан. Җәбраил фәрештә аңлатканча, пәйгамбәребезгә ихсан ул Аллаһ Тәгаләне күргән кебек гамәл кылуың ди. Күргән кебек гамәл кылуың, гыйбадәт кылуың ди. Алар мөхсининнәр иде ди моңарчы ди, җәннәткә кергән кешеләр хакында әйтә, алар мөхсининнәр иде ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә шушы мөхсининнәрнең нинди икәнлекләрен, нәрсә эшләгәннәр соң алар? Кәну калилән минәл-ләйли мә яһҗәгун, ди. Алар, ди, төннәрен аз гына йоклыйлар иде, ди. Ни өчен? Намазда үткәрәләр иде, ди, төннәрен. Менә бу җәмәгать бу Рамазан аенда тәравих намазларына килеп катнашу, бу Аллаһ Тәгаләнең шушы Рамазан аенда бирә торган бүләген алырга тырышу, бу мөэминнәрнең, мөхсининнәрнең нияте, максаты. Без монардан алырга тиешлебез, җәмәгать. Рамазан ае ул мәчетләрне тутыра торган, мәчетләргә гыйбадәт кылырга килә торган ай. Һәм шушыннан инде ана Рамазан аеннан соң шушыны, шушы гадәтләрне ташламау ае. Алар төннәрен ди аз йоклыйлар иде ди. Кәну калилән, калилән минәл-ләйли мә яһҗаун. Төннәрен ди намазда үткәрәләр иде. Менә төнне ястү намазыннан соң 20 рәкәгать тәравих намазын укыйбыз. Әлхәмдүлилләһ. Басып торабыз. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет иткән хәлдә. Аякларыбыз да арый. Йокыбыз да килә. Һәм без корбан итәбез йокыбызны да, арыган аякларыбызны да, вакытларыбызны да. Бәлки кайтып та китәсебез килә торгандыр. 10 рәкәгатьтән соң, мәсәлән. 8 рәкәгать укыдың да, ә пәйгамбәребез бит 8 генә рәкәгать укыдың ди. Шайтан, шайтан килә дә әйтә, 8 рәкәгатьтән соң кайтып китсәң дә була ди. Ә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кем дә кем имам белән бергә ди. Имам торып киткәнчегә хәтле, ахырга хәтле укыса ди төнге намазны ди, ул ди әйтерсең лә төне буе намаз укыган кебек булыр. Төне буе намаз укыган. Әле бит без төне буена укымыйбыз барыбер. Нинди зур әҗерләрне алабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм өч көн рәттән укыган җәмәгать белән тәравих намазы. Ләкин калган көннәрне чыкмаган, килмәгән. Икенче көнне гаҗәпләнегез, гаҗәпләнгәнегезне күрдем, ди сәхабәләрен әйтә. Теләмичә, ди, чыкмыйча калмадым, ди. Аллаһ Тәгалә бу намазны яратканыгызга күрә, бик каты яратканыгызга күрә, фарыз итүеннән курыктым, ди. Чөнки пәйгамбәребез исән-сау, исән, вахи килеп тора Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә фарыз кылып куйса, бу бөтенләй фарыз булганга күрә, бөтенесе дә үтәргә тиеш булыр иде дә, үти алмаган очракта гөнаһлы булырлар иде. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез хакында әйтә, ул ди, "Ва кана бил муъминина рахима", ул мөэминнәргә рәхимле ди. Рәхимле булуы аркасында фарыз булыр дип куркып калган көннәрдә чыкмаган. Ләкин ул гел укуын дәвам иткән үзе җәмәгать. Үзе вафат булганнан соң Гомәр радияллаһу анһу вакытында шушы сөннәтне тергезә. Терелтә җәмәгать шушы сөннәтне. Укыйлар, Рамазан аенда монда ике кеше укый, монда өч кеше укый, монда тагын бер кеше укый, монда тагын бер җәмәгать укый. Чыга да әйт, уйладым ди. Нинди әйбәт булыр иде, мин боларны бер имамга җыйсам дип әйттем ди Гомәр. Убәй ибн Каабны чакыра да, син имам, иң яхшы укучы, Коръәнне укучы, хафиз, укыт. Һәм Тәмим әд-Дари, ике, ике сәхабә, ике сәхабәне, ягъни имам иттереп куя. Бер җәмәгать белән укыйлар тәравих намазын. Һәм Гомәр әйтә, нигъмәл бидгату һәзихи ди, нинди күркәм яхшы бидгать бу ди. Кайбер кешеләр шуны аңлыйлар, Гомәр бидгатьче булган икән дип. Ягъни дингә яңалык керткән. Юк, җәмәгать, онытылган булганга күрә яңарту, ул бидгать яңалык дигән сүз. Пәйгамбәребезнең онытылган сөннәтен яңартканга күрә ул аны бидгать дип әйтә. Сүз белән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм төнге намазны җәмәгать белән укыган. Гомәр тергезә һәм 20 рәкәгать укый башлыйлар. Чөнки пәйгамбәребез укыган 8 рәкәгать. Витр намазы белән 3 рәкәгать укыган. Тагын 11 рәкәгать була барлыгы. Ләкин Гайшә радияллаһу ганһа әйтә, Вә лә тәсәл ан хөснихиннә вә тулихиннә ди, син аларның ди, ул сигез рәкәгатьнең ди, озынлыгы турында да сорама һәм гүзәллеге, күркәмлеге хакында да сорама ди. Без җәмәгать ул сигез рәкәгать дип әйткән кешеләр дә Орды-бәрде сигез рәкәгатьне укып, укыйлардыр, ләкин ул җәмәгать сөннәт түгел. Пәйгамбәребезнең укыган сигез рәкәгать сөннәте, ул бик озын һәм нинди күркәм була. Ул рокугка китсә, ул инде тормый кебек була, тормаган кебек. Сәҗдәгә китсә, сәҗдәгә китеп торган кебек була. Басып торган вакытында уйлыйлар, рокугка китми дип. Шундый озын укый. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, "Җугиләт куррату айни фис салат". Минем күземнең нуры намазда дип булды. Намаздан тәм таба җәмәгать. Әгәр кешенең иманы камил булса, иманы шушындый дәрәҗәдә өстен булса, тикшереп карарга була. Намаздан син басып торган вакытта тәм таба торган булсаң, менә син чын мухсин. Һәм әйтә Аллаһ Раббыбыз. Кәну минәл калилән минәл ләйли мә яһҗаун. Алар төннәрен аз йоклыйлар иде. Һәм нәрсә дип әйтә? Ва бил әсхари хум ястагфирун. Дәвам. Һәм алар сәхәр вакытларында гафу сорыйлар ди Аллаһ Тәгаләдән. Гафу истигъфар кылалар. Истигъфар сорыйлар Аллаһ Тәгаләдән. Раббым мине гафу ит дип әйтеп. Әллә нинди догалар, әллә нинди ятлап алырга да кирәкми. Раббым, мине гафу ит дияргә кирәк бетте. Раббым, мине гафу ит. Рабби гфирли. Раббана гфир ләнә. Эй Раббым, мине гафу ит. Минем хата гөнаһларымны гафу ит. Тәүбә кылган вакытыңда теге гөнаһларыңны бүтән эшләмәүгә килүгә ният кыл. Кире кайтмаска ният кыл. Рамазан аенда гөнаһларны туктат. Тәмәкеләреңне ташла, тәмәкең ташла, аракыңны ташла, аракы исерткеч сатуларны ташла, ыргыт. Бу сиңа Аллаһ Тәгалә биргән форсат, мөмкинчелек. Һәм сәхәр вакытларында, сәхәргә торасың, һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, мактап әйтә, "Ва бил әсхари хум ястагфирун". Алар сәхәр вакытларында истигъфар кылалар, ди җәмәгать. Һәм менә шушы вакытларда тәүбә истигъфарда булып, гөнаһларыбыз өчен гафу сорап, төнлә шушы ястү намазыннан соң тәравих намазын укып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп, шушылай басып, Коръән укыганны тыңлап, басып торып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешүләрне Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Үзенең рәхмәте белән һәрбарчаларыбызга да насыйп итсә иде. Әкулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. Әс-сәмиуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Габдулла ибн Умар радияллаһу анһу Гомәр ибн Хаттабның улы үзе риваять кыла. Сәхабәләр ди үзләренең ди күргән төшләрен ди пәйгамбәребезгә сөйлиләр иде ди. Пәйгамбәребез юрап бирә иде ди. Һәм мин дә ди, мин яшь бала, мәчеттә куна торган булган җәмәгать. Бала, яшүсмер малай мәчеттә пәйгамбәребезнең мәчетендә төн куна, йоклый. Һәм дога кыла торган булган, Әй Раббым, миңа да күркәм төш күрсәт, дип. Төш күреп, кызыккан пәйгамбәребезгә сөйләргә, пәйгамбәребезнең юравын ишетергә. Төш күрдем, ди. Аллаһ Тәгалә догасын кабул итә. Төш күрә, төшемдә, ди, ике фәрештә килеп алып киттеләр, ди. Кая? Җәһәннәмгә. Җәһәннәм ди. Түгәрәк. Кырыйлары чорнап алынган. Ике мөгезе бар ди, ягъни кое сиртмәсе шикелле. Сиртмәне эләктерә торган, ягъни ике баганасы, ике мөгезе бар ди. Эченә карасам ди, кешеләр ди, һәм мин ди аларны таныдым ди, кайберләрен. Мин белә торган кешеләр иде, ди, җәһәннәмдә. Һәм шул вакытта мин дога кыла башладым, Әгъузу биллаһи минән нар, әгъузу биллаһи минән нар. Аллаһка сыенам җәһәннәм газабыннан, дип әйтеп, ике тапкыр әйтә. Өченче фәрештә килә. Һәм шушы ике фәрештә кулыннан алып, ләм тура, курыкма, дип әйтеп, мине алып китте, ди. Җәһәннәмнән ерагайтты, ди. Алып китә шушы фәрештә. Һәм шушы төшне турыдан-туры пәйгамбәребезгә сөйләүдән оялып, ягъни тыйнак булган шушы сәхабә Гомәр ибн Хаттабның улы Абдулла, оялдым ди әйтергә ди, әдәп. Апама сөйләдем ди, Хафсага, апасына, пәйгамбәребезнең хатыны ул. Сөйләдем ди төшемне ди. Хафса, радияллаһу анһа, сөйләгән пәйгамбәребезгә. Пәйгамбәребез җавап бирә, төшен юрап бирә. Ни'мәр раҗулу Абдулла ди. Нинди күркәм ир ди. Ягъни яшь бала булса да ир дип әйтә. Ир, ир дип кемнәргә әйтә Аллаһ Тәгалә? Үзенең юлында нык таза тора торган кешеләргә ир дип әйтә. Ни'мәр раҗулу Абдулла. Нинди күркәм ир кеше ул Абдулла ди. Ләү кәнә юсалли минәл-ләйл. Әгәр дә төнге намазга да торса, нинди күркәм булыр иде, ди. Димәк, җәһәннәм газабыннан ерагая торган, ерагайта торган сәбәп ул төнге намаз. Димәк, шушы фәрештәнең җәһәннәмнән алып китүе нәрсә? Аның төнге намазлары җәһәннәмнән ерагайткан. Шуңа күрә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, мактап, Вә иннәһүм кәну калилән минәл-ләйли мә яһҗәгун, алар төннәрен аз йоклыйлар иде, ди, һәм төнге намазда иделәр, ди. Рамазан аенда да, җәмәгать, әгәр дә без тәравих намазында катнаша алмый торган булсак, башка вакытларда ничек төнге намазны укый ала торган булдык? Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы аятләрдән, шушы хадисләрдән, шушы вакыйгалардан, шушы кыйссалардан гыйбрәт алып, иманнарыбызны куәтләргә, Рамазан аен көчле, куәтле иман белән, ихласлык белән, тәкъвалык белән тәмамларга, кабул була торган уразалар тотарга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من آيات وذكر الحكيم.